Каникуллардан соң мәктәпләр дистанцион укытуга күчә, ягъни балалар өйдәге шартларда белем алырга тиеш булачак. Республика моңа әзерме? Нинди авырлыклар бар? Эфирда Таяны нуктасы тапшыруы, студияда Алмаз Гафиятов. Исәнмесез. Хәйр кич мөхтәрәм кунаклар, кагыйдәләр белән таныштырып үтик. Алда яңгырган фикергә мөнәсәбәтне төймәләр аша белдерә аласыз. Кызыл килешмә билгесе, яшел килешү һәм ак нейтралитет билгесе. Дөрестән, әлеге шартларда, әлеге ситуациядә ниндидер яңа алымнар, моңа кадәр булмаган ниндидер яңа юнәлешләрне ачарга туры килә. Рәхимә ханым, ничек уйлыйсыз? Менә бу дистанцион укыту дигән төшенчәгә безнең ил, безнең республика әзерме? Дистанцион уку ул мәктәпләр өчен ят нәрсә түгел, чөнки Россия Федерациясының мәгариф турындагы законында дистанцион уку каралган. Һәм инде сәламәтлекләре шикле балалар белән без бу төр укытуны алып бара идек. Ә менә бөтен мәктәпләрнең дистанцион укытуга күчүе әлбәттә гайри хәл, ләкин без аңа инде тулы әзерлекне тәмамладык дип әйтеп була. Бу яктан бүгенге көндә Татарстан Республикасының мәгариф һәм фән министрлыгы, Казан шәһәренең мәгариф идарәсе, гомумән районның мәгариф идарәләре инде төрле методик ярдәмлекләр, күрсәтмәләр, белешмәләр бу дистанцион укыту буенча җибәреп торалар һәм алай гына да түгел. Менә әле бүген генә открытая школа, ягъни ачык мәктәп укытучыларга дистанцион укытуны балалар белән ничек оештырырга шул турыда вебинар үткәрә. Димәк, укытучылар бүгенге көндә моңа әзер. Ә инде дистанцион укытуны юк дип әйтеп булмый, бу мөмкин, ләкин инде шуңа тагын калабыз. Әлбәттә, теләге булган бала уланы электә аның буенча укулар үзе дә мөстәкыйль рәвештә алып бара иде. Ә инде менә йомшаграк, укуга җиңелрәк караган балалар белән бу әлбәттә ниндидер авырлык китергә мөмкин. Укытучылар әзер ди, ләкин монда укытучыларга тагын өстәмә эш, өстәмә дип әйтегән борчылулар. Илшат, ничек уйлыйсыз, менә бу очракта барлык йөк нәкъ менә укытучылар җилкәсенә төшә микән әлеге ситуациядә? Монда йөк укытучыларның җилкәсенә бик нык төшә. Чөнки бар безнең алгебра, геометрия, рус теле предметлары, аларның инде программалары бар, шул ук укыту платформаларында да бар. Бар шундый фәннәр, ул менә безнеке кебек физкультура, хезмәт фәне, аннан соң музыка, алар күбесенчә платформаларда юк. Шуңа күрә менә бүгенге көндә шушы каникулларда укытучылар инде шул эш белән нык шөгыльләнәләр. Ниндидер яңа алымнар куллану буенча яңа алымнар куллану гына түгел бу. Бу инде алымнар кулланылган. Платформа булдыру, әйме? Дистанцион платформада моның турында әле укытучыга авырлыгы әлегә юк. Иң беренче чиратта монда авырлык системный администраторларда, мәктәпләрнең, техникумнарның, вузларның. Чөнки ул система әле гомумән бөтен кешегә логин, парольләр таратылып бирелмәгән. Менә ул системаны җайлар өчен мәктәптә иң авыры бар бит яхшы мәктәпләр, алдынгы мәктәпләр. Анда камералар да бар, ноутбук ларда алдынгы технологияларга туры килә. Анда моны камилләштереп җибәрү җайлы. Ә инде менә слабрак мәктәпләр бар, информацион яктан, этик, финанс ягыннан, менә аларга иң авыры шул булачак. Менә сезнең белән сезгә каршы киләм. Мин үзем 122нче мәктәптә укыттым. Безнең мәктәп 60 еллык мәктәп. Анда камералар да юк, менә искерәк мәктәп. Әмма балалар безнең бит алар һәрберсе алга китешле. Алар бит инде безнең соцсетләрдә, менә төрле шелтәрләрдә утыралар. Алар аны беләләр. Менә сез шулай дип әйтәсез, үзегезнең сүзегезгә каршы киләсез. 122нче мәктәп ул гомумән Татарстанның иң яхшы мәктәпләр арасына керә. Шуңа күрә сезнең әйткән сүз теге иске здание дигән сүз ул бердә туры килми. Сез бит яңа иске дидегез. Шуны әйтүем мин. Яңа мәктәп белән иске мәктәп монда берничек тә чагышы юк. Финанс ягыннан дип әйтәм инде мин. Барлык мәктәпләрдә бер төрле таләпләргә һәм бер төрле дәрәҗәгә куелмаган булып чыга. Марат әфәнде, ничек уйлыйсыз? Әгәр дә хәзер бердәм система уйланып табылмаган икән әле, кайсы, димәк, монда аңлавымча бит әле нинди программада эшләүдә бик мөһим роль. Бердәм система уйланып табылган, мәктәпнең программалары бар, алар шул программалар белән дәвам итәләр. Ул программаларны беренче чиратта ата-аналарга җиткерергә кирәк. Чөнки хәзер контроль ата-аналарга төшә, турыдан-туры. Дистанцион баланы контроль ясап булмый. Аннан соң икенчесе, мин мөстәкыйль эшкә игътибар итәр идем. Балалар өчен контроль эшләрне ата-аналарга эшләргә ярамый. Чөнки монда күбрәк мәктәп тикшерәчәк контроль эшләр белән. Дистанцион укыту контроль эшләргә. Бер кайчанда балага ул эшне эшләп бирергә ярамый. Бала билемсез калачак. Әле укытучы каршында укытучыны ничектер мөстәкыйль әз генә булса да өйрәтә, ләкин идә балага ул мәсьәләне эшләп бирергә дә ярамый. Һәм интернет аша
жауабын да таптырырга ярам, мистакил эшләргә тиеш. Монда иң беренче чиратта балаларның билимсез калмауы турында. Инде нинди чаралар, нинди платформалар эшләү, ул икенче мәсьәлә. Бүгенге көндә платформалар бик күп. Реш бар, Меш бар, түләүлеләр бик күп. Түләүлеләр дә хәзер түләүсез эшли, аларга күрсәтмә бирелгән, алар платформаларны ачалар. Инде укытучы ничек балаларга бирим биреп, ул бит билгедә куярга тиеш аларга. Ул биримнәрен тикшерү, вот ансы төп мәсьәлә. Вот монда проблемалар бар. Чөнки безнең интернет, безнең илнең интернеты, ул масса күләм информацияны тарта алмый. Мин сезгә мисал китерәм. Әгәр дә бүгенге көндә бөтен машина Казанныкы урамга чыгып басса, беркем беркая барып җитә алмаячак. Бөтен җирдә пробка булачак. Интернет туктаячак Татарстанда. Бөтен мәктәп иртә белән сәгать 9-да интернетка киреп утырса, бөтен әле Татарстан ул кечле регион. Мин Россия турында сөйләйм, анда бөтенләй интернет булмаячак. Бәлки Мәскәүдә ул булыр. Юк, балалар һәм мондый кешеләр бит гадәттә барыбер интернетта утыра. Бу очракта интернетта бәлки алар интернетта утыралар, мәктәпнекен системасын, сез андагы күп информация барын күз алына китерә алмыйсыз. Сез санап карарга тиеш. Мәсәлән, Казанда гына да 100 мең укучы бар. Бер мәктәпләрдә 10 мең укытучы бар. Алар барсы да кенне 6 дәрес бирәләр. Вот уйлап карагыз, күпме ресурс кирәк аның өчен. Ләкин сез бүгенге көндә мәктәптә видеоконференция үткәреп булмый, чөнки аларның провайдерлары бер, алар барсы да Тат-Телекомга билгеләнгән, һәм Тат-Телеком бөтенләй интернетсыз калачак. Бөтенләй беренче күкеннү. Бер фикер яңгырадымы да шулай ук. Әтиәннәрнең җаваплылыгы дигән. Ләйсән, әгәр дә әтиәннәр бу очракта уйлыйлар икән балаларның менә шул ук белемле булулар турында, нәрсәләрне шикләргә һәм әтиәннәр шулай ук нәрсә эшләргә тиеш? Бөтенебез өчен дә бу үзенә күрә бер стресс дип әйтергә телим мин. Авызымнан тартып алдыгыз, чыннан да менә мин уйлап тордым әле, менә бу атнада гына минем бала гимнастика буенча дистанцион күнегүләр эшләп карады. 15 бала. Беренче көнне гомумән кira алмадылар. Кira алмады. 1 сәгать ярым утырдык, кira алмадык. Ярый. Ничектер видеоларга төшереп, видео отчетлар җибәреп, шулай итеп укытучы белән ничектер ул көн шулай үтеп китте. Икенче көнгә 7-8 кеше кирде, без дә кирдек. 20 минуттан ышкындык программадан. Яңадан кira алмадык. Нәрсә әйтәсем килә? Чыннан да әгәр дә шул бер үк ресурска, бер генә мәктәп, бер үк вакытта кирә икән, бөтен шул бер генә район булсын. Чыннан да бунда бары тик техник яктан гына безнең менә сорау, тәэмин ителеш көчле булса, без ата-аналар әлбәттә ярдәм итәчәкбез. Әлбәттә кырыда калмыйбыз. Әлбәттә ярдәм итәчәкбез. Монда бит әле каршылыклы яклар да бар. Сезнең ялгышмасам 2 балагыз мәктәп яшендә хәзер. Әгәр дә 2 бала укый, аның өчен икесенә 2 компьютер, икесенә 2 бүлмә кирәк дигән сүзме бу? Ансы да бар. Бер бүлмәдә интернет тота, бер бүлмәдә интернет тотмый. Ул яклары да бар. Ничек чыгарбыз без бу мәсьәләне? Бу яктан әлбәттә һәрбер мәктәп үзенең расписание, дәресләр шилдәре һәм графикын булдыра. Шуның нигезендә әлбәттә моны көйләргә була. Инде дистанцион платформаларга килгәндә, алар бик күп һәм аны бүгенге көндә бөтен укытучылар инде әти-әниләргә җиткерде. Менә Марат Вазыкчы әйтеп киткәнчә, ул инде Реш, открытая школа, Учи.ру, аннан соң бик күп Я-класс, һәм менә әле генә инде тулы көченә киреп бара Сбербанк үзенең шулай ук балаларны укыту буенча платформа булдырды. Инде электронное образование дибез бит инде анда да шушындай дистанцион уку блогы бүлеге булдырды һәм аның ашада инде балалар белән элемтәгә чыгып була һәм шулай ук мәгариф шушы электронное образованиедә анда шулай ук укытучының факультативы бар. Һәм инде бала укытучының факультативына кирип, аның ашада биремнәр ала. Әлбәттә, моның формалары бик күп, һәм аны оештырып була. Һәм платформа турында безнең видеоязма бар, карап алыйк, аннан дәвам иттерербез. Без 182-нче лицей укытучылары әлеге ресурс белән январь аеннан эшли башладык. Әлеге ресурс Я-класс дип атала. Бу Я-класс ресурсы нәрсәсе белән уңайлысын? Әлеге Я-класста безнең 6 миллионнан артык биремнәр бирелә һәм алар яңартылып барыла. Укучыларга шулай бирелгән тикшерү эшләре, эшләре, тестлар автомат рәвештә тикшерелеп барыла һәм анализ ясала. Әлеге Я-классның төп битендә, мәсәлән, карыйк, предмет дигән темасына басып кына карасак, 1-нче класстан 11-нче класска хәтле төрле фәннәр бирелгән монда.
Һәм шулай ук фәннәр генә түгел, ВПР, ОГ, ЕГЭга әзерләнү өчен дә бик уңайлы биремнәр һәм теориялар, практикалары бар. Қарап тұрышқа барысына матур, жойлы кебек тыйыла. Шынлыкта ничек, Марат? Қарап тұрышқа матур. Дөрестән дә ресурслар бар. Мин әйткәнчә, ресурслар алар машиналар. Дөньяда төрле машиналар бар. Ләкин алар барса да юлга чыгып барса, басса, кирип булмый торган була. Сез яңа ел алдыннан беләсездер инде, телефоннан сөйләшеп булмый. Сеть упалы диләр. Монда да һәрбәттә аерым мәктәп бер үзегенә чыкканда ресурс белән дә хәлләнеп эшли. Бөтен мәктәп бер ел чыгуга интернет бетәчәк. Беркем бернинди ресурска керә алмаячак. Телефоннан да сөйләшеп булмаячак. Өйдә бит алар башка ресурста, кемдер МТСта утыра, кемдер КТС дигәндә утыра, кемдер Мегафонда утыра. Алар акчаларын җыючы кешеләр. Аның бар процессорлары утыралар, серверлар. Аның бар линияләр, передачалар, аның бар Wi-Fi-лары, алар барсы да бер үк техник чаралар белән кулланып, Хәзерге сөйләшүдән аңлашыла, төп проблема ул да булса интернет белән бәйле. Ләкин бит инде яраклашырга кирәк. Хәзерге ситуациядә бүгенге көндә төрле юнәлешләр буенча нинди альтернатив якларны эзлиләр. Бер сүзе. Монда төп мәсьәлә сез шул турыда уйл. Укытучы балаларга дистанцион укыса да билги куярга тиеш. Анарга ул бирим биригә тиеш, һәм биримне кире алырга тиеш. Укучы ул биримне эшләү өчен нинди платформалардан файдалана башка мәсьәлә. Ничек укый башка мәсьәлә. Ләкин билги кую өчен ул биремнәрне биреп, аларны җыеп, аларга билги куярга кирәк булачак. Моның өчен көчле интернет системасы кирәк. Чөнки ул масса күләм булачак. Сез 100 меңнең күп нәрсә икән күз алдына китерәсезме? Юллар аша моңа ирешеп була. Без моны әлбәттә рекламадан соң ачыкларбыз. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында таянып тапшыру без бүген дистанцион белем алу турында фикер алышабыз. Шуннан проблемалар бар. Әлегә аңлашылмый торган сораулар да бар. Аларга җавапны бәлки тиздән белербез. Нәкъ менә укыту системасы башланганнан соң күбәй бер әтиәниләрдән, укытучылардан тора идек, ләкин балалар турында да онытмыйк. Әгәр дә ул мәктәптә укый икән, ул барыбер ничектер игътибар үзәгендә һәм укуга юнәлгән игътибары. Султан ханым, ничек уйлыйсыз? Әгәр дә ул өйдә утыра икән, монда әтиәниләре янында ошау бар дип әйтегендә, шул ук башка төрле чаралар бар. Мондый шартларда тиешле белем алып була микән? Менә монда инде баланың әзерлегеннән килә. Мөстәкыйль әзерләнә аламы ул, эшли аламы шуны, әллә юкмы? Монда бит әле һәрбер әтиәни өйдә утырмый. Бала үзигенә кала иде. Күп кенә әтиәниләр эшли. Бу вакытта, дистанцион уку вакытында дип әйтегендә. Әгәр бала әзер түгел икән, аның дәрестән дә инде ул аннан китеп тала, ашарга да китә, холодильникка да кирип чыга, уйнап таласы килә. Менә шул 1 сәгать эчендә балаларны иретергә кирәк, утырырга 1 сәгать монда ничә минут. Монда баланы иретергә, мөстәкыйльлеккә иретү чарасы булып тора. Бер яктан ул уңай, һәм инде үз сүзлеген үзен тәртиптә тотарга өйрәнә бала. Бу кирәктер. Аннары соң балаларга бит әле ул телефон, интернет дип әйтегендә уен чарасы гына булып торырга тиеш түгел. Белем алырга иретергә кирәк балаларны. Алар шуңа иренәчәкләр. Моңа инде акрынлап керергә кирәк. Бөтен балаларда әзер дип әйтә алмыйм. Безнең бит башлангыч класс балалары бар. 1-нче класс, 2-нче, 3-нче класслар. Өлкән класслар әле аларны да утыртып булмый. Чөнки иренмәгән безнең балаларыбыз мөстәкыйль рәвештә эшләргә. Безнең бит әти-әни эшли. Беренче вакытта балаларга бу кызык булачак. Алмас менә яңа уен шикеллек. Алар аңа кызык булса, димәк алар өйрәнергә дә теләкләре булачак. И башта менә бер 2 атна дип әйтгәндә. Укытучыларның үзләренә дә кызык булачак. Алар аңа ияләшәчәкләр. Менә ияләшеп беткәннән соң, бер җаен тапканнан соң, белем алуның процессы менә югалырга мөмкин булачак. Әти-әни эшләргә тиеш түгел бала өчен. Үзеңнең эшләгән эшеңне урнаштырып була. Менә мин бүген көндә үземнең физкультура дәресләремне анда видео тактым, видео дәресләр бар. Анда шул теориясе аңлатылган, ахырдан тестлар, кызык тестлар тактым. Аны бит инде бүген көндә яра, менә бу айда мин шулай иттереп урнаштырдым. Киләсе айга укытучының үзеннән дә тора инде, ул башкарак иттереп уйнап. Аларның ничек үтәлүен сез ничек контроль итә аласыз менә бу? Анда менә без бүген көндә Я-класс дигәндә эшлибез. Анда үзенең баланың сәгать ничәдә кергәне, күпме вакыт утырганы, һәр эшләнгән тестка күпме вакыт узганы күренеп тора. Әгәр дә бала мин эшләдем, мин кирдем дисә, аның битенә кирип карап, бала кирмәгән икән, ул инде ничек әйтә ала аны? Һәм безнең фән һәм мәгариф министры Рафис Бурханов районнар буенча йөрде. Әйдәгез видеозны карап алыйк.
Димәк, әлеге ситуацияда менә шулай өйрәнәләр. Бу инде төрле районнарга барып, төрле шәһәрләрдә дип әйтик инде әлеге системаны кулланып карау эше бара. Әлбәттә, монда барысы да алдан ук камил була алмый. Сез әйткәнчә инде чыгып китү элементлары да булырга мөмкин, тулаем кермәгәндә авырлыклар да. Менә бу кыенлыклардан чыгу һәм без һаман да шулай әйтәбез инде. Әгәр дә шул интернет туктап калса, ниндирәк альтернатив чараларны куллану реаль икән? Район ничек уйлыйсың? Юк, альтернатив чаралар бар. Алар мәсәлән көллиятләрдә кулланыла. Әгәр менә шушы платформалар, сайтлар эшләмәсә, бездә бар шундый система, Яндекс Диск или Google Диск дигән система бар. Анда мәсәлән һәрбер группаның папкасы бар, мәсәлән 1901, аның эчендә предметлар папкасы бар. Информатика. Менә мәсәлән информатиканы мин укытучы буларак үземнең логин белән пароль белән керәм, ачам. Анда ыргытам файллар, презентация берсе домашний задание ише булырга мөмкин, берсе тикшерү эше. Алар шул ук папкага фамилиясе белән үзләренең эшләрен җибәрәләр дә инде. Мин аларны тикшереп билге куялам. Менә шундый альтернатив система бар. Синең белән килешмәүчеләр бар монда. Яндекс Дисклар һәм башкалар, алар барысы да интернет аша эшли. Сез Яндекс Дискка качайтып барагыз бармы информация? Ул бик озак бара. Платформаларның әле аларның теге интернетлары киңрәк. Яндекс Диск белән сез үләчәксез. Чөнки интернет булмаса, Яндекс Диск та эшләми. Әле ул нормаль интернет белән дә урышлый. Инде министрның йөрүе буенча әйтә. Бу тикшерүләрне алып барырга кирәк, бу эшли башлагач. Вот бөтен мәктәп эшләгәндә киреп карасын ул мәктәптә нәрсә бар. Вот ул вакытта бөтенләй башка. Хәзер бөтен кеше. Хәзер мәктәпләр генә эшләми. Но колледжлар, бөтен колледжлар, вуз системасы эшли бит. Пока проблемалар юк. Мәктәпләрдә дә булмастыр инде ул. Мәктәп белән вузны сез чагыштырмагыз. Мәктәп бар, хәзер күп эшли бит. Югары укыту практикасын мәктәпләргә кулланып буламы, әллә монда бөтенләй башка ничек уйлыйсыз, Рәхимә ханым, бу очракта? Югары уку практикасы ул мәктәпләрдә, мәсәлән, укытучылар монда инде әлбәттә курслар вакытында ул кулланыла. Балаларга карата әлбәттә менә бүгенге көндә дистанцион укытуга күчкәндә әлбәттә укытучыга иң мөһиме нәрсә? Ул үзенең программасын, ул үзенең материалын балага җиткерергә тиеш һәм шул уңайдан ул шушы мөмкинлек, бер мөмкинлек булмаса, ул икенче мөмкинлекне эзләячәк һәм табачак дигән уйда мин бүгенге көндә. Бала ул белемне ала аламы интернет аша? Бөтен бала юк, бөтен бала да сәләтле түгел. Теге әйтәләр бит, обратная связь диләр инде ул. Барыбер баланың нинди дә булса аңлашылмаган. Бүгенге көндә интернет белән бала син Аларга караганда шуны әйтәсем килә. Әле студентлар утырып кына да интернетның тизлеге төште. Әле ул туктап тала. Шуңа хәзер укучылар килеп кушылса, алар бермә-бер күп студентларга караганда интернет утырачак. Инде балаларның укымавы, әлбәттә, ул һәр баланың үзеннән һәм ата-аналардан тора. Монда бөтен җаваплылык гаиләгә төшәчәк. Укытучылар һәм өлкәннәр ниндирәк мөнәсәбәттә интернет белән әйдәгез видеозма карап алабыз. Менә хәзер инде чынлап та бөтенләй бүтән шартларда безгә эшләргә туры килә. Мин үзем кичә генә студентларыма онлайн режимында, ягъни дистанциядә дәрес алып бардым, дөресрәге лекция укыдым. Алар төрле урыннарында, үз йортларында һәм кайда без аны белеп тә тормыйбыз, безнең белән элемтәгә керделәр. Минем анда 32 студент булырга тиеш ул төркемдә, шуларның 30-ы теркәлде, алар тыңладылар. Әлбәттә, минем өчен бу ул кадәр гадәттән тыш әйбер түгел. Ни өчен дигән вакытта мин инде байтак еллар, дөресен әйткәндә, гомерем буе микрофон белән эш итәм, халыкка радио аша элемтәгә кереп шушылай бит, алар белән сөйләшү, аралашу минем өчен гадәтирәк хәл. Менә бүтән кешеләргә аның өстәмә кыенлыклары булырга мөмкин, әлбәттә. Менә бу ситуация, әгәр дә инде тулаем алсак, монда югары укыту турында сүз бара. Мәктәпләрдә куллануны һәм мәктәпләрдә контроль эшләрне башкаруны укытучылар өчен ни дәрәҗәдә кыенлыклар тудыра бу? Илшат, ничек уйлыйсыз? Инде менә оппонент әйткәнчә, өйдә бала үзе эшлиме? Әллә әтисе эшләп бирәме? Бу инде һәр гаиләдә ата-ананың үзеннән тора, миңа калса. Бу ягы бар. Әти, әни эшләп бирә икән, бала әлбәттә 5 алачак.
Әгәр дә бала өйрәтелгән икән, үзе эшләргә, үзе утырырга, үзе бөтенесен эшләп чыгарга, ул үзе утырачак. Мин үземнең балаларымнан чыгып әйтәм, минем кыз менә 6 класста укый, ул өйрәтелгән 1 класстан бирле. Үзе эшли, мин килеп тикшереп кенә карарга мөмкин, әнисе килеп тикшереп алырга мөмкин. Яңадан менә Я класс дигән чыкты, алар инде шул декабрьдән бирле шул платформада утыралар. Мин үземнең битемнән кирип карыйм, кыз минем көндә ниндидер тестлар эшли, ниндидер балалар җыя. Әлбәттә, ул балалар җыеп, ул ниндидер белем ала. Мин бит инде үзем әти буларак аңа сораулар да бирәм. Бу сорауга ничек җавап бердең син? Бу нәрсә бу? Бу нәрсә бу? Инглиз теленнән, бу ничек укыла бу? Ул миңа укып бирә аны, ул миңа аңлатып бирә аны. Ләкин без әйттек, ноутбук һәм компьютер аша чыга алалар дип. Менә монда тагын бер сорау туа, телефоннар аша башкарып буламы икән әле укыту әгәр дә ничек итеп чыгаралар? Интернетка гына бәйле инде. Программа куелачак, приложение, шул менә шу сайтның приложениесе, шул приложениесе. Но мин бер фикерне әйтеп китәсем килә, менә йомга ясап шушы укытучы, менә ни өчен укытучы ул? Чөнки аның тойгы кичерешләрен ул безнең укучыларыбызга, балаларыбызга җиткерә ала. Ә менә онлайн системада менә андый эмоция, тойгы кичерешне берничектә җиткереп булмый. Берничектә презентацияга аны салып булмый. Менә бу иң зур проблема булып торадыр дип уйлыйм мин. Ә менә әлеге ситуация киләчәктә тулаем. Белем бирү системасын үзгәртергә сәләтле микән? Менә нәкъ менә эмоциялар, Ничек Султан ханым, эмоциялар ягыннан һәм кешегә дип әйтик инде менә бу жестлар белән дип әйтик, күз карашлары, хәтта нинди тонда әйтү дә бит әле бу очракта балаларга аңлаешлырак. Аның өчен видео дәрес кирәк. Видео дәрес бик зур ресурстыр. Ансы тагында күбрәк утыртачак әле ул интернетта. Дигән приложениелар Бала һәрберсе төрлечә кабул итә тирәлекне. Кемдер ишетеп кабул итә, кемдер күреп кабул итә, кемдер тоемлап, кемдер тотып карап. Менә аларның була инде безнең ишетү генә. Күрә торган булса, кайбер балага барысы да кирәк. Шулар булганда гына теге укыялар дим инде. Бу бигрәк тә әле башлангычлар арасында. Безнең һәрберебездә бар ул. Өлкәннәрдә дә бар ул. Ничек иттереп син тирәлекне кабул итәсең. Моның өстендә эшләргә кирәк бик озак иттереп. Сез хәзерге ситуациядән менә нинди уңай һәм тискәре якларны күрәсез? Уңай ягы балаларга игътибарлырак, бергә дәресләр хәзерләү, ничек кенә сез бала янына килмә, үзе генә хәзерләсен дисәң дә, барыбер без аның янына киләбез, барыбер ниндидер пробеллары бар икән, инде күбрәк ныгырак аңа игътибар итәбез. Мәсәлән, шул Мәсәлән, минем дә кызым 6 класста укый, атнага бер генә керәм дәрес тикшерергә. Һәм инде шунда да инде күренә бер атнада бу кайсы темаларда төшеп калган, кайсы темаларда. Бит бар ата-аналар бөтенләй керми һәм тикшерми. Бар ата-аналар көн саен тикшереп тора. Менә монда ниндидер бер алтын урталыкны табырга кирәк. Һәм шуннан да балаларга игътибарлырак һәм вирусны без тартып китермәдек. Без мәҗбүрбез моңа өйрәнергә, ата-аналар өйрәнергә, балалар өйрәнергә. Без инде мәҗбүрбез, шуңа күрә без тырышачакбыз. Чөнки укытучыны кем дә алыштыра алмый. Теге уңай яклары дигәндә, шуннан да бит инде килеп чыга. Барыбер балалар интернетта моңа кадәр утыра иде. Барыбер ул телефоннарда дөнья афәте, замана шире дип шулай урыша идек бит инде. Менә хәзер безнең якка, уңай якка борыр өчен менә дигән мөмкинлек миңа калса, өйрәник интернеттан, телефон аша, компьютер аша мәгълүмат табарга өйрәнсеннәр, өйрәнә алам икән дигән шундый үзенә бер ниндидер шундый үзенә дәрес алсыннар. Миңа калса бу әйе авыр, әйе кыен, әйе ничектер нәрсәдер аңлашылмый. Безне уже үтте дип әйттерә. Дистанцион укытуда нәрсә таян ноктасы бар тиеш бу очракта? Дистанцион укытуда баланың үзеңе аның мөстәкыйль шөгыльләнергә мөмкинлек тудыру һәм әлбәттә аның җаваплылыгы. Монда баланың гына түгел, иң мөһиме әти-әнинең җаваплылыгы. Һәм инде безнең яктан ул инде мәктәп ягыннан, гомумән мәгариф идарәләре ягыннан ул инде тулы контрольдә тоту һәм оештыру. Әлбәттә моны күз угыннан чыгармыйча контрольдә тотып, без тиешле юнәлештә алып бара алсак, нәтиҗәсе булачак. Укырга теләк булдыру балаларда. Инде федераль Кайда гына укса да теләге юк икән, баланың белеме булмый. Менә шул мәгънә төп фикерне әйтәсе килгән иде. Димәк, дистанцион укыйлармы, әллә инде мәктәптә парта артында укыйлармы? Бу очракта белем алырга теләүче балалар өчен бик үк бәлки мөһим дә түгелдер. Иң мөһиме әлбәттә инде ул җаваплылык һәм аның турында онытмасак дигән теләктә сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.